Без ни өчен тәүхидне өйрәнәбез? Беренчедән, җеннәр һәм кешеләрнең бу дөньяга килүләренең, яшәүләренең сәбәбе тәүхид, бер Аллаһны гына гыйбадәтләребездә берләү. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Әз-Зарият сүрәсендә әйтә: «Мин җеннәрне һәм кешеләрне бары тик миңа гына гыйбадәт кылсыннар өчен яралттым». Ибн Аббас, Аллаһ аннан һәм әтисеннән дә разый булсын, сахаба, тәрҗемәнун Кур'ан, Кур'анны тәфсир кылучы иң зур галимебез, гыйбадәт дигән сүзне гыйбадәттә Аллаһны берләү дип аңлата, ягъни тәүхид. Шуңа күрә дә Кур'анда гыйбадәт дигән сүз кайда гына килмәсен, ул тәүхид дигәнне аңлата. Икенчедән, тәүхид Аллаһ китабындагы иң беренче әмер. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: «Әй кешеләр, сезне һәм сездән элек булган кешеләрне халык кылучы Раббыгызга гыйбадәт кылыгыз, бәлки тақва кешеләрдән булырсыз». Өченчедән, тәүхид Аллаһның хакы. Муаз ибн Җәбәлдән, Аллаһыннан разый булсын, килгән бер хәдистә ул булай дип сөйләде: «Мин ишәк өстендә пәйгамбәребезнең артында утыра идем, һәм ул миннән: Әй Муаз, син Аллаһның аның кулларына карата булган хакын һәм кулларның бөек Аллаһка карата булган хакын беләсеңме?» дип сорады. Мин: «Аллаһ һәм аның илчесе яхшырак белә», дидем. Ул әйтте: «Аллаһның кулларына булган хакы булып, кулларның бер нинди дә тиңдәшләр кылмыйча, бары тик бөек Аллаһка гына гыйбадәт кылулары тора. Ә Аллаһ кулларының бөек Аллаһта булган хаклар булып шул тора. Әгәр алар Аллаһка тиңдәшләр кылмаган булсалар, Аллаһ аларны газапламаячак». Мин Аллаһның илчесенә әйттем: «Әй Аллаһның илчесе, миңа моның хакында кешеләргә әйтергәме әллә?» Ул әйтте: «Әйтмә аларга, югыйсә алар тынычланырлар». Димәк, бу хәдистән без шуны аңлыйбыз: Аллаһның хакы бар икән, һәм бу хак гыйбадәтебездә бер аны гына берләүдән тора. Әгәр без шулай эшләсәк, җәннәт, ә тиңдәшләр, ширк кылсак, Аллаһның гына кодрәте җитә, ул гына башкара ала торган нәрсәләрне башка затларга да юнәлтү, аларны Аллаһ белән тигез кую һәм башкалар — җәһәннәм. Бер гади генә мисал китереп китсәк, аңларга тагын да җиңелрәк булыр. Күз алдына китер, бер кешене гел мактап кына сөйлиләр. Ул шундый уңган, әхлаклы, кешеләр белән гел яхшы мөнәсәбәттә, олыларны хөрмәтли, кечкенәләрне кыерсытмый, һәр вакыт ярдәмгә әзер. Әмма көннәрдән бер көнне бу кешенең әти-әнисенә карата булган мөнәсәбәте начар булганлыгы беленә. Аларны кыерсыта, тыңламый, аларга тиешле хакларны бирми. Аны яхшы яктан гына белгән халык бу кешегә карата нинди карашта булачак? Аның ул изгелекләрен бар дип тә белмәячәкләр, чөнки ул аны тудырган, тәрбияләп үстергән, үзенең малын аңа бүлеп биргән, төн йокыларын калдырып, аның өчен кайгырткан, борчылган затларның хакын үтәми. Әлбәттә, кешеләр дә аны матур сүзләр белән түгел, киресенчә, яман сүзләр белән генә искә алачаклар. Ә хәзер әйдәгез уйланыйк. Ә сине юктан бар иткән, сине тәрбияләп үстергән, синең өчен бар җиһанны буйсындырган, барлык нигъмәтләрне дә, сәламәтлек, сулый торган һава, ризык, кием, йорт, балалар һәм башкалар, буларның барысында бушка биргән затка, Аллаһка карата тиешле хакны бирәбезме икән? Шөкер иткәнебез бармы? Шушы нигъмәтләрне таныйбызмы? Үзебезгә үзебез җавап биреп карыйк әле. Безнең һәммәбезнең дә җәннәт әһле буласы килә. Ә җәннәткә кемнәр керә? Аллаһның хакын үтәгәннәр генә. Дүртенчедән, тәүхид җәннәткә керү сәбәбе. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: «Дөреслектә, кем Аллаһка тиңдәшләр кылды, аңа ул җәннәтне тыйды». Әбу Хурайрадан,
Allah ondan razı bulsun, kilgen bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta: Allah'tan başka gıйбадат kılırga layıklı bir zat da yok dip, yüregi bilen inangan qaysı kişinigine көрмә, аны cennet bilen süyündür. 5-ден, tawhid peygamberlerinin jiberilü sebebi. Allah subhanahu ve ta'ala ayta: Minнән başka gıйбадатка layıklı bir ilah da yok. Şuna күрә миңа гына gıйбадат kılыгыз, digen dürüstlükni vahiy etmişe, biz sinden evvel bir gine peygamber de jibermedik. 6-dan, tawhid günahlarının kişirilüğü sebebi. Allah subhanahu ve ta'ala ayta: Dürüstlükte Allah ona tengdaş, şirik kılganlarını kişirmi, lakin başka bütün günahlarını uzi tilese kişire. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: Allah Teala ayta: Ey adam balası, eğer de sen miңа jir zorluğundagı günahlar kılıp kilsen, hem karşıma miңа bir nindi tengdaşlar, şirik kılmışa bassan, min senin günahlarını şul kadar gafu item. Tawhid kaygı sağışlardan saklay. Bir vakit Yunus peygamberni aleyhisselam zor balık yuta, hem ul anın işinde kala. Şuшы halde ul Allah'a daştı: Senden başka gıйбадат kılırga layıklı hiçbir zat yok. Sen barşa kimşilikten de pak, dürüstlükte min üzüme zulüm itüşülerden buldum. Şundan soň Allah devam etip ayta: Şundan soň biz anın duaсын kabul ettik, hem anı beladan kutkardık. Mine, şul ravuşli biz müminlerini kutkarabız. Tawhid, jir yüzünde bir nindi korkunuş duymışa, huja bulup, irkin ravuşta uz dinini tutup yaşav sebebi. Allah subhanahu ve ta'ala ayta: İman kitirip izgi gameller kılgan hak müslümanlarını Allah jir üstüne bulardan evvelgi müslümanlarını huja etken kebik huja eterge vagda kıldı. Hem üzi alarga riza bulup birgen İslam dinin zagifletmişe, toza halinde saklarga vagda kıldı. Düşmanlarından korkup yaşavını iminlikке, tınışlıkka alıştırırga vagda kıldı. Qaragızali, Allah üzi vagda kıla. Biz sizning bilen bilabız, Allah'ның vagdası haq. 1-ден, min sizni jir üstüne huja itermin di. 2-ден, İslam dinin toza kiliş saklarmin di. 3-ден, düşmanlardan korkmışa, iminlikte, tınışlıkta yaşarsız di. Tınışlıkta, iminlikte, bir neden de korkmışa, irkinlep yaşavның nindi zor niğmat ikenin hemme bizde anlay. Kimlerge berilgen şunday baxit? Allah subhanahu ve ta'ala ayatni devam etip, әлеге baxitlilerinin sıfatların bizge aytip bire: Allar miңa gına gıйбадат kılırlar ve miңa hiç kimni tengdaş kılmaslar. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون